Bunda bütün ağaç var. Narat da var, imen de var. Bunda bütün senin. Indi akça ağaçlar, en yakşı katı ağaçlardan yasaganlar indi var. Мәчет түбәсеннән төшерелгән манара эчендә хәтта буяуларны яңартыр өчен аркан тарттырып менү җайланмасы да сакланган. Заманча технологияләр хәзерге краннар да булмаган 1885 елны 5 тонна авырлыктагы бу конструкцияны ничек күтәреп менгезгәннәр? Изге эшкә алынучыларны шунысы гаҗәпләндерә. Babaylar bir gebet yasaganlar. O vakitte bitinde kranda bulmagan, bir nese bulmagan. Anda malatuk, mana şu kadakların üzeri yasaganlar indi bütün nerse. Silkinmeydi o. Bulayda almıştırga vakısı jitken indi. Jirlerde var indi. Azgın eremit yasap karaganlar indi. Bulmazdı indi. Дамир төзелештә авылдашы Илшат Кыямов һәм абыйсы Шамил белән туганы манараның авторы. Яңасы авырлыгы һәм озынлыгы белән дә искедән калышмаячак. Иң мөһиме ул нык тимердән эшләнгән. Айын Кама Тамагы районы остасыннан Артур Софиуллин ясатып алган. Büyüklüğü bizning manaranın yerden alıp neyle birge meştelimizge 25 metr. Aminde ol bizning manara iş seksiden saldı. Birinci seksiyesi birinci silindir işlendi olsa, ikinci silindir, üçüncüsü tübesi işlendi. Kran bilen birem seksiyelip alıp koyduk. Хәзер ир-атлар мәчет түбәсен ясау белән мәшгуль. Яңгыр һәм кар сулары үтә торган иске калайларны алыштырып, яңасын булдыралар. Монда да битараф булмаган авылдашларның хәйрия ярдәме ярап куйган. Әмма эшләнәсе эшләр тагы да бар әле. Oğul halkı hem şuşunda tuğup üstken Javada yaşaşı kardeşlerimiz büyük yardım etti. Büyük küp zor summadaki akşalar jıyıldı. Allah'ın rahmeti olsun Allah'a. Allah meşte bizden stinasını saldırıp, o kirpişini saldırıp, utiplet etip yangadan tuşlav degen planda var ki yıllarga mümkünlüğümüz bulsa, oğul halkı sulay birden bulup bizge yardım etse, gelecekte de şunu işler biz kıtıp kalabız. Бер гасырдан артык яшьтә булса да, мәчеттә җилләтү кондиционеры эшләп тора. Керү һәм тәһарәт алу өлешендә җылы идәннәр ясалган. Матурланып заманчалаштырылса да, үз эчендә бер гасырлык тарих саклый. Борынгы китаплар, имам таягы һәм минбәр дә шул заманнардан калган бит. Яңа манарасы белән ул әле тагын күп еллар авыл күрке булып мөселманнарны үзенә дәшеп торыр. 2 еллап барган ремонт чорына кәкре атау өстеннән азан тавышлары бер дә өзелмәгән.